Балаларга ел әйләнәсе бәйрәм ясау өчен НАС хәйрия оешмасы исеменнән үк үзенә җәлеп итә. Алар һәр даим сәламәтлеге шикле балалар өчен махсус акцияләр оештыра. Бу юлы Татарстанның төрле районнарыннан килгән балалар яңа зоопаркка барды, аннары остаханәдә шөгыльләнде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Зоопаркны күрү бәхетенә ирешкән балалар да, аларны озатып килгән өлкәннәр дә тәэсирләреннән арына алмый. Безне бүген Нурания Фердабаевна балаларны саклау көне уңаеннан бәйрәмгә чакырды. Шушы бәйрәмгә без үзебезнең балаларыбыз белән кунакка килдек. Балаларга да, үзебезгә дә зоопарк бик ошады. Яңа зоопаркта әле беребезнең дә булганыбыз юк. Балаларның әле кайберләренең элеккеге иске зоопаркта беренче катта үгә мәртәбә булулары. Бик ошатып чыктык. Исәнмесез балалар? Исәнмесез. Каян килдегез? Әлеге балаларның язмышы әти-әниләре, социаль хезмәткәрләр һәм НАС оешмасы кебек ярдәмчел кешеләргә бәйле. Менә бүген 2 район балалары Спас районы, Балташ районы мастер-класс үткәрәләр. Алар тырыша матур картинка ясыйлар. Бик тырышып, Эльмира апа аларга күрсәтә, ничек ясарга авыр булса да, алар тырышалар. Хайваннар бакчасында күргән тәэсирләрен балалар рәсем итеп тә ясады. Алар өчен махсус остаханә үткәрелде. Күпләр өчен пумаланы тота алуда зур тырышлык таләп итә. Шуңа да карамастан, алар рәсем ясарга көч таба, укытучыларына карап төсләрне дөрес итеп сайларга өйрәнә. Мамочки, смотрите, какие красивые картины нарисовали. Балаларга шушындай бүләк ясаганнары өчен социаль хезмәткәрләр НАС оешмасына рәхмәтләрен җиткерде. Нурания Фердабаевна, рәхмәт сезгә, безнең районыбызны бердә онытмыйсыз. Һәр вакыт балаларыбызны, безнең НАС үзәгендә эшләүче хезмәткәрләребезне һәр вакыт бәйрәмнәргә чакырып торасыз. Сез чакырган бәйрәмнәргә без мөмкинчелек булган саен килергә тырышабыз. Бик зур рәхмәт. Бу дөньяда һәр кем бәхетле булырга тели. Без дә шушылай итеп булса да балаларны шатландырабыз дип белдерде НАС оешмасы җитәкчесе. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.